Кескен респиратор вирусты инфекция вакытында температура артык югары күтәрелмәй. ОРВИ, тумау, тамак төбе авыртуы белән үзенчәлекле. Грипп белән авырганда температура кинәт югары күтәрелергә мөмкин. Тән сызлау, баш һәм буыннарда көчле авырту күзәтелә. Үткән 23 елда 1709 кеше ОРВ белән чирләде. Шуларның 63-нә ковид диагнозы куелды. Аларның 6-сында үпкә ялкынсынуы булды. Димәк, пневмония дип атала инде ул. Аларның һәрберсе шаллы инфекция больницасына озатылды. Шунда дәваланып чыктылар булар. Авыру юктырганда беренче 3 көнне ятып дәваланырга кирәк. Вируска каршы табиб билгеләгән препаратларны С витамин эчәргә киңәш ителә. Иң яхшысы авырганчы профилактик чаралар куллану. Иммуноглобулин, гриппирон тамызырга обязательно көн сайын. Эргоферон, противовирусный препаратлар бик яхшы тәэсир итә. Как обычно, витаминны бай табигый үзебезнең үстерелгән яшелчәләрне кулланырга кирәк. В общем, физический нагрузкалар бик нежелательно, потому что нагрузка бирелә кан тамырларына. Ковид, грипп микроорганизмнары эчке органнарга үтеп иммунитетны көчсезләндерә. Нәтиҗәдә ялкынсынулар барлыкка килә. Авыру дәрәҗәсе буенча грипп ковидка караганда җиңелрәк уза. Ни белән чагыштырганда, менә безнең ковид булып торты еллар ковид булды. Скажем, шул әйбер инде бу, но ковидка кары бу легче в плане заболевания. В принципе, симптомы практически такие же, но и переносятся они более легче. Бәлки җиңел үтә һәм даруларга әйбәт бирелә инде. Быел грипп үзенчәлекле. Нигездә балалар авырый һәм авыруны таратучылар булып тора. Балаларга яшлы, балалар, в основном балалар чириләр, и балалар являются переносчиками. Что касается лечения, лечение очень элементарное. Это прежде всего, значит, даже народная медицина очень помогает при нынешней эпидемии ОРВИ. Это элементарные, уж знаете, наверное, какие методы. Это побольше жидкости, варенье, смородину с малиной, чего боится вирус. Табиблар авыруның котырынган чоры үтте дисәләр дә, кышның башланмаган бер ае бар әле. Үзебезне саклыйк, халык тарафыннан сыналган чараларны кулланыйк, авырмыйк. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.